Қазір енді достар, біз түп бәйгеге көшеміз. Ол біздің әлбәттә разминка. Разминкада командаларға қызық, тағын бір тапқыр айтам, қызық сұрау берелер, командалар шулай еттіріп, қызық еттіріп жауап қайтарырға тиіш. Һәм енді разминкаға көшеміз, мен залға түшем, әйдәгіз. Мұнда түшем. Бірінші, әйде, кел мұнда. Бос мұна мұнда. Мұна мұнда бос дейм, қара. Мұна. Демек, сен командаларға да қорайсың, залға да қорайсың. Кеттік, исімің? Гүлназ. Гүлназ. Гүлназ, әйде, сенің сұр. Микрофонны әзгіна, шаққына қошайлы, Дамир. Рахмет, әйде. Мұна, қызларының ояғы 45-ші размерлі болса, оланың үшін фойдалы ма? Гүлназның өзінің проблемалары бар. Демек, қызларының аяқ киімі 45-ші размер болса, ол оның үшін фойдалы ма? Әйде, обана жауап қайтара, Гүлназ, әйде, сұрауыңны. Қызның ояғының размері 45-ші болса, оланың үшін фойдалы ма? Ансайбет, ғыланы соқсыған болмасын. Бұл енді Артур өзінің проблемалары турында сөйлеген бұғайын. Әйде, шайтан тояқлары сұрауыны тыңлайбыз. Қызның ояғы 45-ші размерлі болса, оланың үшін фойдалы ма? Аның малайы тошлы яны. Тошласа фойдасы. Фойдалы. Уверен? Міне шулай шайтан тояқлар 3 тапқыр жауап қайтарды. Замба, әйде, сұрау. Қызның ояғының размері 45-ші болса, оланың үшін фойдалы ма? Әйбәт енді, үскеш меңа берер. Әйе, шеп шынды. Бик фойдалы. Біздің Зяп Лайф каналы жауап бермеді, айтасыз ма? Йоқ ма? Йоқ. Йоқ болса, Гүлназны жіберәбіз. Тоқта, Гүлназ. Все, бұлды бұғай, бұл достар. Гүлназ, зур рахмет сеңа. Әйде. Бүгін біздің квеншікларғына сұрауларын бере бұғай. Бұл біздің эксклюзив командасы. Исімің нешек? Исімім Лейсен. Әйде, Лейсен, сұрауың. Біз ярым финалда 5-ші орын алып, финалға өтмедік. Сіз нешік ойлайсыз, не үшін? Әміне, Лейсен, қазір Зяп Лайф сеңа жауап қайтар. Әйде, тағын бір тапқыр сұрауыңды. Біз финалға өтмедік. Сіз нешік ойлайсыз, не үшін? Ну, сіз бигірек эксклюзивный. Міне шынды жауап. Дәуам етеміз. Зато оқисыз қазір. Оқисыз ма? Тағын нәрсе әшлейсіз? Пока енді. Бір нәрсе де ішлемейміз. Пока бір нәрсе де ішлемейміз. Міне, ішсіз үйрейлер, балалар. Ішке кір? Қазір балаларын да ішке олалар. Бар ма жауаплар? Юқ бұғай, ғафует. Міне шынды сұрау Лейсен гіне жауап қайтарды. Әйде, дәуам етеміз. Келесі сұрау. Исімің нешек? Ойгүл. Ойгүл, әйде, сұрауың. Жырна дәвам етігіз. Ой, үлем, нешледің сың сен еркем? Шулай Ойгүл біздің әр квен уақытында шыға, жырлар жырлы, банкетларға сотығыз деп, шынды намек ясы Илнур. Әйде, тағын бір тапқыр. Ой, үлем, нешледің сың сен еркем? КВН-ға біз келдік, чүнкі бізде зүркіндік. Шулай ол Райнур ойын сайын кіндігін көрсәті. Кім көрмәді, міне, фотоға түшірігіз. Селфис кінді кім? Міне, тағын, бар ма біздің жауаплар? Жыр бит ол бик жайлы бұла. Әйдегіз, Замба. Ой, үлем, нешледің сың сен еркем? Ояқ размер 45, әменекі 35. Молодец. Тағын бар ма? Юқ, бұға, юқ. Яры, рахмет, Ойгүл. Рахмет, жырларың үшін. Охо, дәвам етеміз. Бұл да біздің эксклюзив командасы. Эксклюзив турында сұрадылар. Бұтан керек түгіл, яры ма?
Исемең ничек? Камила. Камила. Магазин кебек? Ярый. Әйдә, Камила, сорауыңны әйт. Финалда җиңмәсәгез, сез нәрсә эшлисез? Финалда җиңмәсәгез, сез нәрсә эшлисез? Көтелгән сорау. Көтелгән сорау. Әзерләнергә кирәк шундый сорауларга. Ага, Лейсән, әйдә. Камила. Финалда җиңмәсәгез, сез нәрсә эшлисез? Ну, мин укый башлармын, наверное. Алла бирса. Райнур, Обана, әйдә. Сез финалда җиңмәсәгез, нәрсә эшлисез? Менә мондый хәл булачак. Дәвам итәбез. Әйдә, тагын бер тапкыр шайтан тояклары җавап кайтара синең соравың. Финалда җиңмәсәгез, сез нәрсә эшлисез? Мин Алисага кияүгә чыгам. Хәзер инде финалда Алиса күбрәк җиңәргә телидер инде. Булды бугай бу. Рәхмәт сиңа, Камила. Алкышлар Камилага. Молодец, афарин. Тагын бер КВНщик, исемең ничек? Челный хлеб, как магазин. Оп, шутка булды. Әйдәгез, алкышлар берек. Хорошо, Артур. Әйдә, сорауыңны бир. Вы кто такие вообще? Дуслар, Артур татарча сөйләшә белми, шуңа күрә аның менә шундый сораулары. Так. Хәлләр ничек, Артур? Нормально. Аңлый бит. Артур, давай еще раз. Вы кто такие вообще? Тәхәрәт комганнары. Рәхмәт, шайтан тояклары, дәвам итәбез. Обана. Вы кто такие вообще? Братан, бу КВН, бу Руслан Хариса, менә жюри. А сез кем? Это прикольное имя такое. Дядю так зовут. Нормально. Все, Артур, рәхмәт сиңа. Да, ну, какой вопрос, такие ответы, Артур, что хотел. Дәвам итәбез, дуслар. Минемчә, тагын 2 сорау. 2 сорау, җитәме? Әйдә, исемең? Тимур. Тимур, син КВН уйнаганың бармы әле? Юк. Юк, молодец, беренче КВНщик түгел. Гади кеше. Әйдә, алкышлар бирик әле. Гади болельщик. Jonathan. Тимур, әйдә сорауыңны бир. Әйтәләр, бу дөньяда кызлар күп. Бер малайга 7 кеше. Калган 6-га нәрсә эшләргә? Ул КВНщик түгел, шуңа күрә аңлатам. Әйдә, тагын бер калган 6-га, 6-сына. Бу дөньяда кызлар күп. Бер малайга 7 кыз. Калган 6-сына нәрсә эшләргә? Бер малайга 7 кыз. Демәк, калган 6 кызга нәрсә эшләргә? Шайтан тояклар, әйдә, тагын бер тапкыр. Әйтәләр, бу дөньяда кызлар күп. Бер малайга 7 кыз. Бу 6-сына нәрсә эшләргә? Минем авылга бәрәңге утыртырга кайтыгыз. Син бәрәңге казыйсыңмы? Казыйм. Әйдә, миңа кайта кайсы. Бездә кызлар күп анда. Әбиләр анда. Апалар. Замба, әйдә, тагын бер тапкыр. Бу дөньяда кызлар күп. Бер малайга 7 кыз. Калган 6-сына нәрсә эшләргә? Сиңа берәү, миңа 6. Сиңа 14 була алайса. 13. Ну, алай шытласаң. Так, булдымы? Рәхмәт сиңа. Алкышлар. Барселона, Месси. Сәлем, Месси. Исемең ничек? Рузиль. Алкышлар берик Рузильгә. Рузиль, син ни ди мәктәптән?
Дүртінші. Дүртінші. Аңлашылды. Әйдә, сұрауыңны бир. Кім біріншірек туды, йомырқа ма, тауық ма? Кім біріншірек туды, йомырқа ма, тауық ма? Менә дүртінші мәктәптәге оқушыларны нәрсә борчый, дуслар? Айдар, әйтегез аларга, кім бірінші булып туды? Әйтермен дә. Хәзер җавап бәлки булыр. Менә Зяп Лайв дүртінші мәктәп. Әйдә, сорау. Кім біріншірек туды, йомырқа ма, тауық ма? Әтәш. Бәтәш. Син әбәт укысыңмы? Әйе. Физкультураны яратасыңмы? Әйе. Яраткан футбол клубың? Рубин. Нигә Барселона толстовкасында йөрисең син? Ябыштырдылар. Шайтан тояклар, әйдә. Кім біріншірек туды, йомырқа ма, тауық ма? Бабай, ул сарайга күкәй җыярга йөри иртән. Рәхмәт диергә була бугай, да? Рәхмәт сиңа, Рузил. Соңгы сорау жюридан, гафу итегез да, егетләр. Сездә микрофон бар, бугай, мин менәм. Кімге? Сорауны бирә безнең кем? Алсуфар. Да, все. Әйдәгез. Кімге Алсу. пародия ясар идегез һәм ни өчен? Туктагыз. Микрофонны әз генә ачыгыз әле син, хорошо. Алсу, ишетелмәде. Ишетеләме? Алсу, син Кемгә мондамы? Кімге пародия ясар идегез һәм ни өчен? Кемгә пародия ясар идегез һәм ни өчен? Менә шундый сорау. Замба, әйдә, Алсу Таумыр тапкыр, кычкырып. Кімге пародия ясар идегез һәм ни өчен? Кемге пародия ясалый син ни өчен? За это минус. Ушаган бит! Да уж. Ул мине пародировать итте бугай, юкмы? Да, сиңа күбрәк шуңа инде. Әйе, бик ушаган миңа. Так, тагын җаваплар. Шайтан тояклары. Кемгә пародия ясар идегез һәм ни өчен? Харисовка, оның сакалы бар. Тулы җавап булды бу, тулы җавап. Дәвам итәбез, Зяп Лайв. Кемгә пародия ясар идегез һәм ни өчен? Мин теге, белмим инде, теге мин монда килгән идем. Бик кемгәдер ул пародия ясады, ләкин ошамаган. Ошамаган пародия. Шәп, бу безнең Зяп Лайв булды, хәзер инде Обана, әйдә. Кемгә пародия ясар идегез һәм ни өчен? Ничегинде ни өчен? Разналар. Бу Айдар булды бугай. Галимов. Булдымы? Тагын бер сорау. Илнур Мухлисов. Әйдә, Илнур. Исламисис, всем добрый вечер. И вопрос очень серьезный. Недавно был прямой эфир с Путиным, Владимиром Владимировичем, президентом России. И вопрос такой. Какой бы вопрос вы задали президенту России? Алар татарча аңлый. Сез Путинга нинди сорау бирер идегез? Нормально. Сен үзең шалтыраттыңмы, Илнур? Шалтыраттым. Не взял. Сөйләштеңме? Сөйләштем, но не взял трубку он. Понятно. Ты не туда звонил. Әйдәгез командалар, соңгы сорау бу. Сез Путинга нинди сорау бирер идегез? Әгәр дә сез җавап кайтармасагыз, Илнур җылап китәм. Вот видите, у школьников нет вопросов к Путину. Все хорошо в стране. Спасибо, Единая Россия. Тукта! Шайтан тояклар, әйдә, тагын бер тапкыр. Какой бы вопрос вы задали Путину? Финалда җиңер өчен сез нәрсәгә әзер? Ты понял? Булды бугай бу дуслар. Булды. Ярый, зур рәхмәт Илнур, зур рәхмәт командаларга. Менә шулай иттереп безнең разминка бәйгесе тәмам. Минемчә командаларны озатырга була, әзерләнергә, яки без башта балларны карыйбызмы? Карыйбыз балларны. Алайса киттек.
визитка порядыгы буенча безнең беренче булып Сулдан уңга 4нче мәктәп Зяплаев разминка өчен билгеләр. 3, 3, 3, 3, 4. 4 3ле һәм 1 4ле ул безнең максималь билге 5ле. Сез белергә тиеш инде әлбәттә. Дәвам итәбез, киләсе команда Обана командасы. Обана. 4, 3, 3, 4, 4. 2 3ле һәм 3 4ле. Икенче гимназия Замба. 5, 4, 4, 4, 5. 2 5ле, 3 4ле. 29-нчы гимназия Шайтан тояклары. 3, 4, 4, 4, 4. 1 3ле һәм калганнары 4ле. Шулай итеп билгеләрне без күрдек. Командалар әзерләнәбез киләсе бәйгегә. Рәхмәт, әйдәгез кулис артына, сәхнә артына узыгыз. Кто подъехал? Принц на белом коне. Присаживайтесь. Зеленоглазое такси. Мы исполняем желание. Звони 79 99 99. Набережно-Челнинский институт Казанского федерального университета – крупнейший вуз Закамского региона, один из лучших вузов Республики Татарстан, 46 специальностей и 125 направлений подготовки, а также насыщенная, активная и яркая студенческая жизнь. Набережно-Челнинский институт – твой лучший выбор. Vinola a informele de questo prime sedinola. The 1 million de euros various menciones. Нам пылесосы не нужны. Не упусти свою удачу. Изучай иностранные языки в Мистер Смарт. Записывайся по телефону 51 07 56 и приходи по адресу Новый город 3910.